Изге Рамазан айы бара. Һәм мәчетләрдә, өйләрдә ифтар ашлары уздырыла. Бу бик күркәм һәм саваплы гамәл. Рәшид Вахапов фонды да Туган авылым милли комплексында ифтар мәҗлесе үткәрде. Ифтар кысаларында Татарстанда үткәрелә башлаган иң күләмле мәдәни чара Шәрык базары халыкара милли мәдәниятләр фестивале турында да сүз барды. Теманы Мөршидә Җихан дәвам итә. Әнә шундый гадәти булмаган шартларда тәкъдим итте Вахапов фонды директоры Рифат Фаттахов Шәрык базары фестивален. Изге Рамазан көннәрендә Казанда Шәрык базары дип аталган фестивальнең икенчесе халыкара дәрәҗәдә юлга чыга иде. Әлбәттә, безнең инде сөйләшүләр буенча анда каядыр 17-18 ел катнашырга тиеш иде. Инде хәзер ук аның 25 ел буласы билгеле. Һәм бу фестивальнең шундый зур чараның бу бит инде 25 ел катнашу ул бит этергә генә җиңел. Бу бит алда безнең октябрь аенда грандиоз эш көтә икәнсез бит. Һәм менә шул изге Рамазан аенда аның бисмилла белән башланып китүе аның уңышлы булыр дип үтәсенә өмет бар. Бисмилла белән хәер-фатиха бирелгән фестиваль бер генә көн түгел, ә бер атна дәвамында була. Катнашырга теләк белдергән илләр саны да 18-дән 25-кә кадәр арткан. Фестивальгә ифтар мәҗлесенә килгән Казакстан, Кытай, Төркия, Үзбәкстан, Төркмәнстан консуллары илләре вәкилләре дә килә. Ә бүген ифтар аны сынау ае дип искәртте Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары. Аллаһ ягыннан җибәргән шундый зур бәйрәм икенче караганда сынау. Biz рәхәтләнеп ураза тотабыз. Изге эшләр эшлибез. Туганнарыбыз, якыннарыбыз белән очрашып, кемнәрнең бүгенге көндә мөмкинлекләре юк икән, аларга ярдәм кулы сузабыз. Рамазан һәм ураза аен һәркем үзенчә кабул итә, әмма шунысы бәхәссез бик саваплы чара. Кемдер өчен ул гадәти, ә кайберәүләр биредә беренче тапкыр. Шәхсән үземә килгәндә, мин беренче тапкыр ифтарда, чөнки безнең Башкортстанда инде ул әлбәттә бар, әмма ләкин менә ничектер чакырылган булмадым. Әллә яшем җитмәгән иде, әллә нәрсә, менә беренче тапкыр ниһаять мин шул хәтлек менә рәхәт чара дип әйтәсем килә. Шуннан да бу бит инде тәрбияли торганда чара. Менә без балаларыбыз белән дә килдек. Тәрбияви игелекле чарага гаиләсе белән Гөлсирин Абдуллина ел сайын килә. Быел Сылуны да алып килгән. Менә бу игелекле чарага без дә килдек гаилә белән. Рифат Әхмәтович безне һәр елны чакыра. Менә инде бу елда онытмады. Рәхмәт бик зур аңа. Менә ирем дә, кызым да алып килдек. Заманча җәмәгать ифтарлары ул дини-мәдәни чара. Анда нәшри дини җыр башкаручылар да, мөнәҗәтчеләр дә чыгыш ясый. Менә мондый чаралар ифтар, дини чаралар, әле шунда мәдәни бәйләнешләр белән бергә ул ихласландыра күңелне, чистарта ул, арындыра ул, аны сизеп утырасың. Шушы паклыкны сизәсең. Дугалар белән бергә матур гына мөнәҗәтләр дә үрелеп бара. Рәшид Вахапов фондының җитәкчесе Рифат Фаттахов искиткеч зур, катлаулы, мөһим, игелекле, изге менә шушы эшләрне башкара. Без субханалла дип утырдык. Мәҗлеснең иң кадерле кунагы Нурсәнә апа Фаттахова булды. Монда килгән бөтен мөселман кардәшләрне, олы ураза бәйрәме белән тоткан рузаларыбыз кабул булсын. Минем улымның бәйрәменә килгән өчен бөтен халыкка бик зур рәхмәт әйтәм. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.